Босниеда тынышлық ерішіндә мінгіләген кіші қотнаша. 120 шақырымлық елін алар 3 күнде өтешек. Сребреницаға таба еріш 1995 елда өтерілген 8 мінгіліп мүсілман ерегі тестелігіне үштірілді. Жилған қолық ол шақта исен қолғанларының Босния серп күшілерінен қошқан ел бойлап бара. Сребреница дәхшәтен иске алу үшін Белградтан велосипедшылар да юлға шықты. Үшкенлік узаш көпләп үтіру құрбанларына бағышлана. Оларны именлік күшілер ұзаты бара. Сербияда әлі көпләп үтіруні оқылау һәм жинаятқа соннамаушылар көп. Пакистанның Пешауар шәһәрендә журналистлар Хибер Пахтунва вилаяты губернаторы белән очрашуда кошаклар турында сорашты. Кыш куллану һәм террорга каршы чара дәвам иткән Төньяк Вазиристаннан 500 000-дан артык кеше китте. Вилаят башлыгы террорга каршы чараның уңыш белән тәмамланачагына өмете булуын әйтте. Тожикстан башкаласы Душембеде түбәгара су һәм энергия мәсьәләләренә багышланган конференция уздым. Үзәк Азия илләре вәкилләре эшер суның сыйфатын яхшырту һәм бергә су ресурсларын файдалы куллану турында сөйләште. Быел Көньяк Кореяда 7-нче дөнья су форумы үтәчәк. Душембедә җыелучылар аңа әзерлек мәсьәләләрен дә тикшерде.